Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Чираттагы җомга иртәсендә сезнең белән эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Аны бүгенге яшь буын шагыйрьләр арасында иң талантлылардан дип бәялиләр. Ул фәлсәфилекне тирән психологизм белән кушу юлын тапкан. Гаҗәеп тәэсирле һәм төрлечә укылатылган шигъри инҗеләр иҗат итә дип яза аның турында танылган әдәбият галиме Дания Заһидуллина. Зур өлгергән шагыйрьләр иҗатында гына күзәтелгән сыйфат, төрле юнәлеш агымнарда яза ала. Бер иҗат сукмагы белән генә шикләнми. Галимәнең сүзләрен шушы араларда гына билгеле булган ябык әдәби конкурс нәтиҗәләре раслады. Ул бер юлы 3 номинациядә җиңү яулады. Бүген без аны студияга кунак итеп чакырдык. Лилия Фәиз кызы Гыйбадуллина 1987 елның 22 мартында Актаныш районының Әҗмәт авылында туа. Такталашык урта мәктәбен тәмамлаганнан соң Казан дәүләт университетының татар филологиясе һәм тарихы факультетында белем ала. Бала чактан шигырьләр яза. Мин бәхетне күрәм исемле җыентыгы мәктәптә укыганда басылып чыга. Саҗидә Слейманова исемендәге һәм Белла халыкара әдәби премияләр иясе. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. Мәйдан журналында эшли. 2 бала әнисе. Хәерле көн, Лилия. Хәерле көннәр. Беренчедән котлыйбыз. Зур җиңүегез белән дип әйтәбез. Чөнки бу феноменаль күренеш бер әдәби конкурста 3 номинациядә җиңү. Моны үзегез нәрсә дип аңлатасыз? Мин инде бу конкурска бер яктан бик җиңел карадым, икенче яктан бик авырсынып карадым. Җиңел дип әйтүем шуннан, мин аны гади конкурс буларак кабул итәм. Аның катнашучысы да була, катнашмай калучысы да була, җиңүчесе дә була, җиңелүчесе дә була. Шуңа күрә теге олылап татар әдәбиятының бүгенге торышы дип күз аллаудан мин ерак торам. Икенчедән авырлыгы шунда, мин инде менә шул бер номинациядә беренче икенче урын алуларым белән һәм гомумән бу жюри, мәртәбәле жюриның мондый бәясенә бик ничек дип әйтим инде, авырсынып карадым, хәтта читенсендем. Бу мондый ук югары бәя бирәсләрен белгән булсам, бәлки әзрәк әсәрләр җибәргән булыр идем. Бу кадәр булмаса җиңү. Шул. Umuman Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясының менә бу гамәлләрен сез ничек дип бәялисез? Шагыйрә буларак, тел белгече буларак. Менә узып баручы елда сиздек инде. Без Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясының менә безнең рухи тормышыбызга, татар тормышына уңай карашын, аның тырышлыгын, ул бит инде төрле видеороликлар белән, элмә такталарының дагы татар теленең чисталыгын, сафлыгын тикшерү буенча да, һәм башка төрле бәйгеләр буенча да бәйгеләр игълан ителде, башка өлкәләр буенча да. Һәм халык күтәрелде берникадәр. Татар теленә мөнәсәбәт тә уңай якка үзгәрде дип саныйм. Әлеге бәйге дә шушы мәртәбәле комиссия тарафыннан игълан ителгәч инде, мин Татарстан язучылар берлеге әгъзасы буларак катнашмый кала алмадым. Һәм мондый бәйгеләргә иҗат әһле буларак та, татар кешесе буларак та мин бик уңай карыйм, бик сөенеп кабул итәм мондый игътибарны. Мәктәп елларында гомумән бала чагында шигырь язмаган кеше безнең татарда сирәктер инде, уйлыйм. Ул теге нормаль күренеш саналмый шикелле. Ләкин шин шигърият ул икенчерәк, шагыйрьләр икенчерәк, аларыннан соң тормышка икенчерәк күздән карый башладылардыр. Менә бу берәү әйткән, шагыйрьлек ул сабыйлыкны саклый алу дигән. Менә бу сабыйлыкны саклап калу өчен кешедә нинди сыйфатлар булырга тиеш шагыйрь кешедә? Шигырь ул беренче чиратта инде, аны сагыш дип тә билгелиләр күбрәкләр. Ул гамле кеше күңелендә туадыр дип уйлыйм мин. Һәм ул тормыштан менә канәгатьсез булган, күрергә тиешлесендә, күрмәскә тиешлесендә күргән, тыймаска тиешлесендә тыя алган кешеләр. Әйе, менә шушы ул инде безнең татар шигърияте милли вазгыятьтән аерым кала алмый, карала алмый берничек тә. Беренче чиратта безнең татар әдәбияты шул милли сулыш белән өретергән әдәбият, аның бүгенге көндә бигрәк тә бурычы шунда. Шуңа күрә без инде
хәлдән килгәнчә тырышабыз дип әйтим. Менә әни кеше буларак та, мин теге үзем мәктәптә эшләгән кеше буларак та, бүгенге менә соңгы елларда барган вәзгыять күңелемә тигән, авырттырып торган, тырнап торган әйберләр минем әсәрләремдә чагыла инде. Шул ул балалар өчен повесть язуым да шуннан башланган иде. Менә үземнең улларым укыр өчен язылган әйбер иде ул. Гапка дигән әйбер. Мин аның шундый югары бәя алуына шаккаттым, әйтергә кирәк. Хөрмәтле жюриның фикере дә минем фикер белән туры килә торган бул килеп чыкты, ни кызганыч. Менә шул балалар белән дә аралашып, мәктәп системасында да эшләп, балалар редакциясында да эшләгәннән соң, бу минем иҗатым бүгенге көндә менә шул милли гам белән сугарылган сызлануларым һәм тырышлыгым кулымнан килгәнчә. Без барыбыз да әйтәбез, теленең даирәсе тарая дип әйтәбез, телене онытабыз, күбрәк сөйләм теленә генә кайтып кала дип әйтәбез. Менә сезнең югары өслүптә язылган, бик тирән мәгънәгә ия булган шигырьләрегезне аңлаучылар азайыр дип курыкмыйсызмы? Чөнки сезнең шигърият ул гапка дигәнә бер укыганда аңладым да белдем дигән шигырь түгел. Минем бу турда киләчәктә мине укырлар микән дип уйлаганым, хафаланганым юк. Чөнки менә ул Зөлфәт тә әйткән бит инде, дан дәрәҗә өчен язылмый ул шигырь. Ул шул күңел әрнүләрен кәгазьгә түгелә. Өметләрең, борчуларың һәм башкасы. Минем максатым да ничектер теге шигырьләрем белән дан шөһрәт алу түгел. Кабатларга яратам инде мин. Бүгенге көндә ике улым бар, Аллага шөкер, киләчәктә минем үз улларым да минем шигырьләремне укымыйлар икән, аларның бәясе өчтиен дип. Шуңа күрә андый борчуым юк, бу турда уйлаганым юк. Инде Алла бирсә укырлар дип өметләнәм. Мин моңа чын күңелдән ышанам, өметләнмим генә түгел, дөнья гөр булай гына бармас. Әдәбият Монсы да үтәр дисез, име? Үтәр, ул үтә торган әйбер дип карыйм. Шулай дип яшим, алай дип моңа ышанмасам яза да алмас идем бәлки. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кушканы булыр. Укысалар яхшы, укымасалар да менә берничә кеше күңеленә дә шундый якты орлык сала икән, мин бәхетле. Менә хәзер гаилә дип әйттегез, сез ике балам дип әйттегез. Әлбәттә, шәһәр кешесе буларак инде сез хәзер име, авылдан килгән шәһәр кешесе буларак типаж дип әйтәбез име. Ничек сакларга телене шәһәр кешесенә? Менә сез үзегезнең әлбәттә бу шартта һәркемнең үзенең рецепты булырга тиештер инде, һәркем. Ләкин инде бер уртакта сыйфатлар булырга тиеш дип саныйм мин. Беләсезме, мин бик шәһәр кешесе түгел. Мин авылда да яшь булам, Аллага шөкер. Мин шуның белән дә бәхетледер бәлки. Чөнки мин шул рәвешле үз эшемә, үзем белән гармониядә яшим. Миңа җир сугышы да кирәк, бүгенге авыл тормышында күрү кирәк, авыл агайлар белән аралашу да кирәк, авыл апалары белән сөйләшү дә кирәк. Һәм ул минем иҗатыма уңай тәэсир ясый дип саныйм мин. Инде шәһәрдә яшәгән кеше буларак, менә безнең әдәбият бүгенгесе көндә ул татарның үз җирендә үзе хуҗа булуы турында әдәбият, шуңа омтылыш турында әдәбият дип әйтер идем мин гомумиләштереп. Кешегә бәлки үз илендә үзе хуҗа була алмаса да, үз өендә үзе хуҗа булырга беркем дә каршы килә алмый. Шуңа күрә үз өебездә үзебез хуҗа булып, үз өебездә үз телебез булып яшәсәк, аны әлбәттә бер генә буын башкарып чыга торган эш түгел, ул өлкәннәр, әби-бабайлардан да, әти-әнидән дә таләп ителә торган менә үзебездә телебезгә карата, гореф-гадәтләребезгә, милли кыйммәтләргә карата кадерләү булса, аны балалар да күреп үсә дип өметләнәм, дип уйлыйм. Кадерләү бер нәрсә, ләкин бар мөхит бар безнең илдә булган мөхит диме? Менә сезнең мәсәлән ике малайыгыз мәктәпкә киттеләр диме? Алар анда русча укыдылар, русча аралаштылар һәм кайтып сезгә мама дип әйттеләр. Шуннан сез нишлисез инде? Юк, алар миңа мама дип әйтмиләр. Без инде бу киртәләрне куйдык. 3 яшькә тиклем менә балалар бакчасына тиклем инде саф татарча сөйләшеп, бер заман ишек алдында башкалар мама дигәч мама дип килеп индәшә башлаганнар иде. Мин аңлаттым инде. Мама дигәнгә эндәшми башладым. Менә шундый алар мине белә. Алар минем позицияне белә. Нәрсә эшлим? Мама дигән сүзгә әйләнеп карамыйм, эндәшмим. Менә шул. Алар дәрәҗәсенә төшмәскә кирәк димәк. Чөнки алар бит бар иләнә-тирәдәге мөхитнең чагылышы дип әйтәбез инде без, име? Һәм аларга азык бирмәскә кирәк кайткач, име? Сөйләшергә, сөйләшмәскә ул моннан 10 еллык та шулай иде, 15 еллык та шулай иде, һәм бүген дә шулай да күрәсең. Шулай булган, әйе. Без менә лафырга яратабыз бит инде. Рус телен берсен, ага бирәсе бар, еге бирәсе бар, катлаулы хәзерге мәктәп программасы дип. Ул чынлыкта исә ике укучы әнисе буларак әйтәләм, бик примитив программа инде. Шулай дип уйлыйм мин. Һәм баланы
нагрузка мөмкин кадәр күбрәк булса әйбәтрәк. Без үзебез теге укыйсы бар, ярар, сөйләшсен, русчасын өйрәнсен, мазар дип, менә күп очракта юл куябыз. Бит бала менә төрле яклап өлгергән шәхес булып җитсен өчен, аңа кечкенәдән үк менә шул нагрузка кирәк. Интеллектуаль яктан да, психологик яктан да, физик яктан да. Ялгышмасам, Толстой булай дигән. Шигърият ул кеше җанында кабынган ут, шагыйрь җанында кабынган ут. Һәм бу ут көйдерә, җылыта, яктырта. Шын шагыйрь үзе дә ихтыярсыз шул утта көйри, башкаларны да көйрәтә дигән. Менә җыйнак кына гәүдәле татар хатынына кайдан килгән шундый көч, кешене көйрәтерлек, үзең көйрәр өчен, гаиләң синдә көйрәр өчен, бик зур көч торгандыр. Әлбәттә, минем көндәлек тормышымда менә шул улларым, мин беренче чиратта бит инде әни кеше, гаилә учагын саклаучы. Көндәлек тормышымда шигърияткә урын бик аз минем. Ул инде малайларны, улларымны йоклатканнан соң, көндәлек эшләр беткәннән соң гына мин шигърият белән кавышам дип әйтимме. Каян килгән? Ул балачактан киләдер. Мин Актаныштан. Мин менә саф, чиста, табигатьнең матур җиреннән, телнең саф, чиста килеш сакланган. Шул табигать шикелле кешеләр күңелеме? Әйе. Һәм аннары миңа кичкенәдән үк игътибар бик күп булды. Туган якта да, соңыннан үсеп Казанга килгәч университет чорында да, гомумән язучылар берлеге тарафыннан да, төрле бәйгеләр тарафыннан да миңа игътибар бик күп булды. Мине син язырга тиеш, син шагыйрь дип менә шулай үсти баштан сыйпап үстерделәр. Һәм хәзер менә мин шул вакытта әйтелгән мондый олы сүзләрнең авырлыгын тоям. Мин үземне ничектер менә шушы вазгыятьтә, әйе, бурычлы, мин нәрсәдер эшләргә, менә миңа салынган шул энергия, шул тырышлык сарыф булмаска тиеш дип. Шуңа киридер ул ут. Беренче җыентыгыз мәктәптә укыганда басылган. Бу бик сирәк күренеш бит инде, әйме? Әти-әниләрегез ничек карадылар, дусларыгыз, мәктәптәге иптәшләрегез? Минем беренче танылуга. Танылу булды микән ул? Беренче җыентыгым минем Рәдиф Хаташ фатихасы белән, мин үзем дә белмичә, Мәгариф китап нәшриятында басылды. Ул миңа почтада килеп җитте. Ул җыентык туган көнемә 22 мартта. Һәм юка гына шундый матур гына җыентык инде. Мин шок хәлендә, мин шок каттым. Әмма безнең якта, безнең Такталашык җирлегендә, Әҗмәт авылында шигырь язып кемнедер шаккаттырып булмый. Күп кеше шигырь язарны эшләсен. Әйе, Гамир Авзал туып үскән төбәк бит инде без, Ленар Шәйх укыган мәктәп. Шуңа күрә бездә бик күп кеше шигырь яза. Һәм ул шигырь, мәсәлән, шигырь язучылар күп, алар теге үзләрен шагыйрь дип тә санамый. Шул ук безнең күрше абыйсы бар иде. Көн саен иртән мәктәпкә без 4 километр йөреп укыдык. Ул безне ат белән илтеп куя иде. Ул безгә юл буе Такташны сөйли иде, Тукайны сөйли иде. Сәгыйрь исемле абый әле дә исән. Аллага шөкер, менә апайым, мин сәгыйрь түгел, мин шагыйрь дип. Һавадагы һөнәр түгел бу, әйме? Гадәти күренеш. Тормышның үзе шикелле. Тормышның үзе шикелле. Чөнки безнең якта кешенең тормышы ничектер җырмың белән, шигърият белән үрелеп бара ул. Ул аңа, безнең як кешеләр аңа гадәти әйбер дип карый. Менә димәк, самимилекнең нигезе шунда икән, димәк, ясалма булмауның сәбәбе. Чөнки күп очракта кеше үзе ышанмаган әйбер турында яза башласа, ул самимилеген югалта һәм ышандыру кешен югалта. Әлбәттә, әлбәттә. Бер танылган шагыйрь миңа булай дип әйткән иде. Шигыреңә җыр язсыннар өчен ул эчкенә такмак булырга тиеш ул. Эчкенә нотадан торган җыр язсыннар өчен ул такмак булырга тиеш дип әйтер. Менә бу яктан сезнең "Мин Казанга кайтам" дигән җырыгыз, шигырегез дип әйтәбез инде бу чакта, әйме? Сезнең язган шигырьләрегез фәлсәфи шигырь. Ләкин бик матур җыр килеп чыккан. Иман дәрәҗәсендәге җыр килеп чыккан. Еш мөрәҗәгать итәләрме композиторлар? Әллә тагын да шулай очраклылык кына дип әйтмәкче буласызмы? Юк, очраклылык түгел ул. Очраклылык түгел, бу беренчедән әлеге менә шул "Мин Казанга кайтам" җырына нисбәтле инде әйтеп үтәс килә. Безнең җыр проектының нәтиҗәсе ул. Һәм чынлыкта мин ул "Мин Казанга кайтам" дигән җыр сүзләрен үзгәрттем.
ул шигырь итеп язылган әйбер иде. Мин аны сәхнәдә тыңлаганнан соң, болай булмый икән. Бу җыр тексты түгел дип, мин аны җыр тексты рәвешенә китердем. Гадиләштердем демәкче буласызмы? Гадиләштермәдем. Моны гадиләштерү, теге гади катлаулылык дип үлчәмәс идем мин. Чөнки шайтан башка, җин башка дигәндәй, шигырь тексты, җыр тексты ул аерым жанр, шигырь ул бөтенләй аерым әйбер. Һәм алар икесе ике юнәлеш гомумән, һәм ике төрле иҗат кулын сорый торган, ике төрле фикерләүне сорый торган әйбер. Менә шул проекттан соң, безнең җыр лабораториясыннан соң инде, анда бит инде без таныштык, композиторлар белән, җырчылар белән үзара. Менә шуннан соң миңа мөрәҗәгать итә башладылар җыр текстлары сорап. Аллага шөкер, бу җыр тексты язу һөнәрен дип әйтимме, өлкәсендә мин өйрәнеп маташам. Субханалла, шулай дәвам итсен. Рәхмәт. Хәзер тамашачыларыбыз инде түземсезлек белән көтеп утыра торганда берәр шигырь укымасмы икән, шагыйрә килгәч икән, мылтык асылган икән, ул атырга тиеш түгелме сәхнәдә? Әйдәгез, бик рәхәтләнеп. Менә сез әйтеп үткән Белла халыкара премиясы алынган шигырь инде бу. Мин табышмак шишәм нәселемә, Мәдәрис әгълам. Мин җавапсыз калмам. Шау имәннәр кочагында изри изге көннәр. Кылганнарны тарый вакыт җиле. Кемнәр килә җиргә, китә кемнәр. Мин җавабын эзлим бу гомернең. Мин азагын эзлим юлларымның. Чалгыз чыңы сөйли болон өнен. Шалкылганнар көли кырлар моңын. Ялан аяк кына, сайлап кына өзә барам зәңгәр чәчкәләрне. Арыш серкәләнә, көн уртасы, тургай моңы чәчри шәрдәкләнеп. Адым сайын, һәр сулышым сайын күк тәңредән миңа җавап иңә. Табаннарга камыл кадалса да, тугарылып бер чабасы килә. Мин җавапсыз калмам. Бәгыремдә яңа мәңгелек җыр бөреләнә. Үткәннәрнең кайтавазын җыя чырлар чылбырына үрелә дә, мең яшисе килә. Сорау тиеннәрен сүтәр өчен. Бабалары нигезендә оныгымны чыр китереп мунча кертер өчен. Рәхмәт, матур. Хәзер тапшыру азагында Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Сезнең төп сыйфатыгыз үзегезнең? Төп сыйфатыммы? Мөгаен ихласлык һәм берникадәр катылыктыр, реалистлыктыр. Иратлардагы сез югары бәя итергән сыйфатлар. Тугрылык. Хатын-кызлардагы? Хатын-кызларда югары бәя итергән сыйфатым. Акыл һәм хәйләкәрлек. Сезнең иң зур җитешсезлегегез? Ялкаулыгым. Күп эшләгән шәһәр вакытта шулай дип әйтә, үзенә зур Юк, мин планка куя. аз эшлим. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Иң зур бәхет минем өчен. Менә шушы шигырьдә әйтеп беттем бит инде. Менә шул хыялым. Яраткан шагыйрьләрегез? Яраткан шагыйрьләрем. Алар дәвер сайын кабатланып тора, менә ел фасылы кебек. Ләкин өстәлемдә минем һәр вакыт Ркая Зәйдулла шигырь китабы, Зөлфәт, Әгълам һәм башкалар. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Икейөзлелек. Тормыш девизыгыз? Тормыш девизым тугры калу. Үз-үзеңә, нәселеңә, хыялларыңа, ышанычыңа, милләтеңә. Рәхмәт, ихлас җавапларыгыз өчен. Алга таба да сөендерегез безне, үзегезнең күңелләрне айкап чыгарatan шигырьләрегез белән. Яныгыз һәм безне дә яндырыгыз. Рәхмәт үзегезгә. Көндәлек тормышка, андагы борчу мәшәкатьләргә югарыданрак шигърият каланчасыннан торып бәя биргәндә, тормыш бөтенләй икенче төсмер алганын, бөтенләй икенче мәгънәгә булганын онытмыйча яшәсәк иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.